Татарстанның 100 жылдығы жақынлашып келе. Татарстанға 100 жыл дегенде, мен өзімнің де яшымны көз алдымда тұтам, çünkü миңа қазір 92 яш. 100 яшқа әлі 8 жыл бар. Мына шушы 92 яшқа қадар яшауым білән мен Татарстанның табиғатына, Татарстанның шушы мені ішқа урнаштырып, мені тәрбиелеуіне мен бик ризамын. Çünkü әгерде Татарстан өзі мені шулай зурлап тұрмаған болса, менің ішлерінің қадірін білмеген болса, мені шундай академиклыққа һәм Татарстанның шушы зур дәрежелері бик көп енді санап кетсең, дәрежелеріне жете алмаған болар едім. Татарстан тарихының барлық шырларда біздің үшін бик ғибратлы. Барлық шырында Татарстанның яхшылап үйренергә кирәк. Шулай да менә аның шушы Татарстанны төзелү шырын ни өчен төзелүен, ничек төзелүен һәм Татарстанның Россия ішінде нинди зур уңышларга ирешүен һәм Татарстанның Россияны алга алып баруда ролен безгә аерым өйрәнеп, аны истә тотырга кирәк һәм яшьләргә, менә студентларга без аны әйбәтләп сөйләргә тиешбез. Менә мин университетка килеп кирдем һәм университетка килеп кергәч, без авылдан килгәнче торакларны, общежитиеларны алып бетергәннәр иде. Мин торак эзләп йөргәндә, шулай авылдан килеп торак эзләп йөрүче бер студент белән таныштым һәм аның белән без бергә тордык, соңыннан бергә укыдык. Ул Табиев иде. Менә Табиев безнең Татарстанга бик зур шундый үзенең үсүенә, Татарстанның үсүенә өлеш кертте һәм мин аны Табиевны үземнең бергә укыган кешем буларак та һәм аны әле мин күп җирләрдә эшләгәндә безнең турдан-туры җитәкче булуыбыз белән дә һәр вакыт истә тотам һәм аңарга мөнәсәбәтем бик җылы. Үземнең менә шушы 92 яшьтә булуымнан файдаланып, Татарстанның җитәкчеләрен, Татарстанның халкын, Татарстанның барлык яшьләрен, укучыларын Татарстанның 100 еллыгы белән тәбрик итәм. Уңышлар телим, сәламәтлек телим һәр берсенә һәм әле бергә шулай аралашып яшәргә, узак кына тагын яшәргә насыйп булсын.